Жанлы гараж қабызылды. Әлігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Иң якын дус. Тимми. Баш инженер. Нәрсе? Тимми, сиңа исеңә төшерергә генә телим. Баш инженерның бурычы Жанлы гаражды сыр итеп саклау. дөрес. Бер кемгә дә сөйләргә ярамый. Гараж, хәтерлим инде. Инженерикслар һәм жанлы гараж юкка чыгачак. Мин юкка чыгам. Гаражда булам. Анда яңа уенчык апгрейд көтә. Көн сайын уенчык камилләштерү. Хыяллар чынга аша. Минем дә хыялым бар. Ярыймы? Күрәм, тәрәзә ачык. Күрше микән дим? Чыннан да күрше икән. Сәлам. Мин Ксю, уң яктагы үй. Мин Тимми, мин... Ай, нинди бияләй. Минем оек башны бурсык алып китте. Әбиемнең бурсыкларга коточкыч аллергия. Бөтен хайваннарга да. Шуңа күрә минем көчегем юк. Минем самокат кайда? Самокат? Бигрәк кызык син. Өеңә нигә кердем дип беләсең? Әлбәттә самокатны алырга. Бәлки сиңа тәгәрәп кергәндер. Ярар, башка җирдән эзлим. Хуш. Тимми. Нәрсә булды бу? Нинди самокат? Кит юлдан! Баш инженер син буласыңмы? Әйе, мин. Бу баш инженерның аягы. Аннан төшә алмассың микән? Ой, гафу ит. Кара әле, мин апгрейдка. Жанлы гараж кабызылды. Менә бу үзгәреш ичмасам. Ого! Син трюк ясый торган икән. Ничек кенә? Тик соңгы вакытта трюклар никтер начар тәмамлана. Нигә икәнен һич аңлый алмыйм. Тикшерергә кирәк. Бөтен шикләр әйткәнемчә безнең башта. Минем хуҗабикәм Ксю менә дигән. Тик кой вакыт нидер була? Һәм без килеп төшәбез. Димәк, килеп төшәсез. Мин аңладым. Без хәзер сине йыгылмаслык итеп камилләштерәбез. Самокат тиз бул апгрейдка. Иң мөһиме тотрыклылык. Менә хәзер йыгылып кара. Мотор тизлек өчен. Барысын тышкы кыяфәт хәл итә. Матур самокатлар гадәттә йыгылмый. Кая эләргә? Тяга, элеп бетердек инде. Хәзер тест-драйв. Мин берни күрмим. Нәрсә бу синдә? Килеп төшәбез. Менә бите. Дуслар, сез ни хәл? Килеп төштеләр. Тагын. Тяга комачаулады. Тагылмасы белән. Мозга, дөрес әйтәсең. Күрәсезме? Дөрес әйтәм. Нәрсәне? Тик кой вакыт нидер була, һәм без килеп төшәбез. Кая эләргә? Тагын килеп төштеләр. Шуңа күрә минем көчегем юк. Самокат, хуҗабикәң ни турында хыялланганын беләм. Нишләргә кирәк инде? Шәп! Мин ничек булыша алам? Трюклар гына түгел, командаларда үтәсәң, нәрсә диярсең? Музыка! Арагыз әле шушы кыланчыкка. Үз тамгабызны куябыз. Апгрейдланды.
Мин хәзер бер дигән трюк самокаты һәм көчек. Хау-хау. Баш инженер һәм инженериксларга бик зур рәхмәт. Бигрәк тә Тиагага. Ә син кем буласың тагын? Минем самокатым! Мин сине бурсыклар алып киткән дип торам. Сине алар шулай итеп үзгәрттеме? Хыялым чынга ашты. Минем хәзер көчегем бар. Самокат көчегем. Бар! Инженер булу ул кемнеңдер зур хыялын тормышка ашыру. Һәм жанлы гаражны сер итеп саклау. Бигрәк тә шулай чинаган кызлардан. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.